Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләр. Сез Татарстан яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы. Студиядә Илдар Кыямов. Күптән түгел генә бөтен дөнья татар конгрессы төбәкчеләрнең тарихны өйрәнүче һәвәскәрләрнең икенче съездын уздырган иде. Шулай ук татар фәне, татар дөньясы, татар тарихы турында да бер дә туктамыйча уйланабыз. Һәм шул уңайдан студиябездә кунакта Татарстан фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институтының фән эшләре буенча директор урынбасары, филология фәннәр кандидаты Олег Хисамов. Хәерле көн, Олег әфәнде. Сәлемсез. Олег әфәнде, менә комплекслы экспедицияләр турында бүген сөйләшәсебез килгән иде. Ни өчен бу шулай дип атала? Ул минем уйлавымча бер юлы берничә өлкәне колачлаудан киләме? Әйе, нәкъ шулай. Комплекс экспедиция дигән вакытта, ягъни экспедицияга чыккан вакытта, экспедиция составына керә торган галимнәр, алар төрле белгечлекләр буенча галимнәр. Ягъни экспедициядә телчеләр, диалектологлар катнаша, топонимча галимнәр катнаша, археографлар, сәнгать белгечләре, халык авыз иҗатын җыючы белгечләр, кабер ташлары өйрәнүче белгечләре бездә катнаша. Менә шуңа күрә без нәкъ менә комплекс экспедиция дип атыйбыз да аларны. Әгәр дә менә без бу бит инде бүгенге көндә генә башланган әйбер түгел, экспедицияләр ул күптәннән билгеле. Аларның тарихына бераз күз салсак, нәрсәләр күрәбез? Беләсезме, Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институты ул күп профильле оешма. Безнең институтның төп максаты, әлбәттә, халкыбызның телен өйрәнү, әдәбиятын, сәнгатен, авыз иҗатын өйрәнү. Һәм ул үзенең нигезләүенең беренче көннәрен башлау ук менә нәкъ менә шушы экспедицияләр эшчәнлегендә төп урынга куя. Ни өчен дигәндә, татар фәнен, татар әдәбиятын дип әйтикме, халык авыз иҗатын үстерү өчен иң беренче ратта бу әйберне халыктан җыеп алырга кирәк. Җыеп алганнан соң гына аны фәнни бәйләнешкә, фәнни аралашуга кертеп җибәрергә мөмкин. Безнең институтыбыз 1939 елның октябрь аенда нигез салына, эшләп китә һәм игътибарыгыз 1940 елның җәй аенда ук, ягъни әле институтка бер яшьтә тулмаган була, инде безнең экспедицияларыбыз башланып китә. Ул вакытта алар бүгенге көндә әйткән комплекслы экспедициялар булмый. Алар айрым бер белгечлекләр буенча, ул инде нигездә безнең фольклор галимнәре һәм тел галимнәре без тарафыннан оештырылган экспедициялар була. Институтта беренче көннәрдән үк танылган тел галиме Латиф Җәләй эшли. Һәм беренче экспедицияларында оештыручыны итеп шуны күрсәтергә кирәк. 40-нчы елда инде алар беренче экспедициялар шулай шул вакытта барып кайталар, алар хәтта Сибиргә барып кайтуга ирешәләр. Фольклор галимнәре арасында инде безнең беренче булып экспедицияларны фольклор галим экспедицияларын оештырган галимбез ул танылган фольклорчы Хәмит Агаерми була. Менә шушы Латиф Җәләй тарафыннан ул экспедицияларны беренче көннән оештырып кына калмый, ул экспедицияларны баштук яңа югарылыкка күтәрә. Ягъни алар барып ниндидер бер методикасыз гына җыеп кайтмыйлар. Аларның инде эшләнгән була анкеталар, сораулыклар. Алар теге яки бу тел күренешләрен шундук картага төшерә башлыйлар. Шуның нигезендә безнең 50-нче еллардан 85-нче елларга хәтле татар теле диалектларының лингвистик атласы төзелә башлый. Ул бик тә бик тә авыр эш дип әйтердем мин. Күз алдына китергез, һәрбер татар авылына барырга кирәк. Андагы һәрбер тел үзенчәлекләрен җыярга, тупларга кирәк. Аларның һәрберсен картага төшерергә кирәк. Бу әлбәттә институт тарафыннан башкарылган бик зур эш дип әйтергә кирәк инде моны. Аның нәтиҗәсе буларак 1989 елда бик зур күләмдә, зур форматта менә шушы өстәл зурлыгында дип әйтерлек шушы атлас пайда була дөньяга. Бу атласны тормышка ашыруда инде ул вакытта әле яшь галимнәр, Диләрә Гарифовна Тумашевалар, Ләйлә Тахировна Махмутовалар, Наҗипа Борхановалар, бүгенге көндә эшләп килүче галимнәребездән Фәрит абый Юсуповлар, Дрепа Рамазанова, Флера Баязитова кебек галимнәребез менә үзләренең бөтен көчләрен куеп эшлиләр. Брендикләп шушы байлыкларны җыялар дип әйтик инде, картага төшерәләр. Без бүгенге көндә бу атласны бераз байытып, тулландырып, аның мобиль версиясын дип әйтик инде, әгәр дә бу китапта шулай дип атарга яраса, күрәсез аның колындагы шушындай зурлыктагы шушындай хезмәтебез басылып чыкты. Без моны зур байлык инде бу. Әйе, без моны 14-нче елда бастырып чыгарырга ирештек. Менә монда игътибар итсәгез, һәрбер тел күренеше ул картага төшерелгән. Итмәк дип әйтәләрме, итмәк дип әйтәләрме, ипи диләрме, әпәй диләрме, кайсы авылда ничек әйтелгән, менә бу күренешләр һәрбер сүзне игътибар итегез, һәрбер аваз үзенчәлеге менә шушы рәвешле картага төшерелгән. Бүгенге көндә безнең бу картаның электрон версиясе дә бар.
Яны интернетта танышырга була, үзегезнең авылыгызның үзенчәлекләре белән кызыксынасыз икән, үзегезнең авылыгызның тарихы белән кызыксынасыз икән, интернетта шуда кирип, моны мен танышырга була. 40-нчы елларда әйткәнемчә, шушы тагын безнең экспедицияларның оештыручы галимнәребезнең берсе, фольклорчы ул Хәмит ага Ярмей дип әйткән идем инде. Хәмит ага Ярмей шулай үзе исән вакыттагына да 30-дан артык экспедиция үткәрә. 30-дан артык экспедиция, ул бик күп. Ул күз алдына китергез, ул бүген безгә экспедицияләр үткәрү ул кадәр авырлык түгел. Поездга утырдың, самолетка утырдың, үзебезнең автобусыбыз бар, Аллага шөкер чыгабыз да китәбез. Ә ул вакытта алар төрле йөк машиналарында, әле машина булса әйбәт әле. Алар күп очракта да атар басына, юлсызлык, алар яз көне чыгып киткәннәр, кара күзгә хәтле шушы җирләрдә җыеп, брендекләп, кешеләрдә кунып, 50-60-нчы еллардан инде шартларда яшәгәннән күз алдына китерәсез инде, сөйли торганнар иде, шул җир идәннәрдә йоклап. Ну, җир идәннәрдә йоклап дигәнебез бераз гына мин алдашам, чөнки алар галимнәр әйтәләр, кайсы гына авылга барсак та, үзләре идәнгә төшеп йоклыйлар, безне кроватка түшәккә менгереп яткыралар дип сөйлиләр бусы. Үзләрендә булмаган кеше безнең халкыбыз шундый, үзләрендә булмаган, булганның да булмаганы белән дә уртаклашып, менә шундый йеткер-йеткерләр. Һәм моның нәтиҗәсе буларак, барлыкка килә инде безнең 12 томлык татар халык авыз иҗаты дигән хезмәтебез чыга. Менә шушылардан тыш, менә димәк бу шушы татар халык авыз иҗатын без бүген дә дәвам иттерәбез. Аның 25 томлык татар телендәге варианты эшләнә институтта бүгенге көндә. Инде яңа буын фольклорчылар бу эш белән шөгыльләнә. Һәм 15 томлык рус телендәге варианты да эшләнә. Менә монда мин сезгә күрсәтергә дип алып килгән идем. Аның соңгы чыккан 6-7 томнары менә бу рус телендәге сымысы, мисы мәзәкләргә багышланган, әйемәсе, мәкаләләр һәм әйтемнәр томнары. Менә бу татар китап нәшриятында безнең әле быел гына безгә килеп ирешкән китапларыбыз дип әйтик, соңгы җимешләребез безнең. Менә шактый кызыклы яшьләр, менә шундый сорау бирәсем килә, төбәкләр ничек сайлана? Кайсы төбәккә ничек чыгырга икәнен менә бу комплекслы экспедиция. Анда инде күрәсең, бераз гына разведка ясалган була торгандыр, менә монда булырга тиеш дип фикерлиме галимнәребез ничек кирәк сайлана ул? Әлбәттә, аның үзенең бер ничек дип әйтим, процедурасы бар инде. Без беренчедән безнең инде үзебезнең картотекабызда, мирасханабызда алдагы елларда үткәрелгән экспедицияларның архив материаллары саклана. Без өйрәнәбез шушы материалларны, кайсы төбәккә, кайсы елларда чыкканнар, нәрсә өйрәнгәннәр, кайсы өлеш өйрәнелгән. Мәсәлән, бәлки ул фольклор өлеш өйрәнелгәндер, тел өлеше бөтенләй каралмагандыр. Шушыннан чыгып, без билгелибез актуаль регионнарны, күптән галимнәр бармаган, яки бөтенләй бармаган. Ну, диалектологлар арасында бөтенләй бармаган өлкәннәр юк дип әйтергә була. Алар бик күп төбәкләрне йөреп чыгалар. Шушыннан чыгып, без билгелибез актуальлеген кайсы төбәккә барырга кирәк икәнлеген. Нигездә шушылай үзебезнең архив эшләре буенча кашан барлыгы, соңгы тапкыр кашан булганлыгыбыздан чыгып, яки ул яктагы төбәктәге халыкның бүгенге көндәге халәтеннән дә чыгабыз. Мәсәлән, әйтәләр, менә телебез онытылып бара, балаларыбыз сөйләшмиләр дип әйтәләр икән, җыеп калырга кирәк, өлкәннәребез китә дип махсус мөрәҗәгать иткән вакытта, андый да була. Фән нияктан актуальлеге, ул төбәкнең, ул диалектның сөйләшү үзенчәлеге, яки ниндер фольклор үзенчәлекләрен табарга кирәк булганда да галимнәр битендә беләләр, барыбыр да кайсы яктан нәрсә икәнен без билдерәм торабыз, һәм сайын монитор итәбез. Нигездә шушылай. Менә бераз гына сөйли башладыгыз инде урындагы хәлләр турында. Менә мораль психологик аспект та бар бит әле. Менә кешеләрдә ниндидер байлык, ниндидер мирас, мәсәлән, саклана. Аны беләләр, күршеләре белә, авылдашлары белә. Ләкин ул аны чыгарып галимнәргә бирергә ашыкмый. Менә андый очраклардан нишлисез? Ничек була? Ну, Илдар, беләсеңме, мин бөтенләй чыгарып бирергә мин нәрсәдер тотып торам, менә тотқарлы, ниндидер сәбәпләр таба ул, кайсыдыр сатып бирергә телеп итим дә аны. Мысыз сез инде тәсел кул язмалар турында сүз барган вакытта. Әлбәттә, кул язмалар турында сүз барганда, аңсы инде аңлашыла, аларның әбисе бабасыннан калган мирас, яткәр инде аларны аны сакларга тиеш, аңа васият итеп калдырылган улым бу китапны югалта күрмә дип иң авыр заманнарда да ул гаиләнең кайсыдыр бер урында яшереп сакланган әйберләр бит инде. Шуңа күрә аны чыгарып бирмәүләре аңлаша торган әйбер. Ну, монда инде сөйләшү вакытында аңлашыла, әгәр дә алар аның кайсы бер санын нәрсә язылганлыгын да белмәй. Безнең галимнәребез шул вакытта җыеп аңларга онталар. Менә монысы хатлар, монысы сезнең бабагызның хатлары, сугыштан килгән хатлар. Гарәп, алар бит күбесе гарәп графикасында язылган. Укый белмибез бит нәрсәләр икән. Белмиләр. Шуңа күрә сөйләшүләр бара, аның кайсы берсе бик җиңел бирә. Без инде китеп барам, балаларым шәһәрдә яшәй, алардан соң югалырга мөмкин дип безнең мирасханәгә тапшыралар һәм анда ул бик яхшы гына, безнең фондларыбыз бик яхшы, архивыбыз бик яхшы, шунда саклана башлаганнан соң.
Мене сонго минем аңлауымша комплекс экспедиция Минзеле Мүслим якларында болған. Нинди ирек кызыклашышларға юлықтығыз, нәрселерге ихтибар ителді? Білесіме, біздің узған елда экспедиция, біз 5 экспедиция өткердік бір елі. Ол Татарстан районларынан Мүслим Минзеле районлары болса, Шеттібеклерден біз Ульян өлкесінде болдық, Башқұртстаннан Стерлибаш районында болдық, хәм Новосибирск өлкесінде болдық. Мене бұл узған ел, нәрсе деп айтем, хәрбір экспедиция ол ниндер яңа ашыш кетіре. Хәрбір экспедициядан маңа қатты табылмаған байлықлар ап қайтабыз. Халық бейтті хаман ижат яғындан, әгер де біз халық ауаз ижатына келебіз екен, халық хаман сайын ижат ету білен шығырлене. Хаманда бейтлер, шығаралар, мүнежетлер, шығаралар. Біз бұларыны, бізге бейт нәк мүне бұрынғы вақыттағы қалған әйберлеріне қызық тұғыр. Бізге қызық бүгінгі күнде халық нәрсе білен яшы. Бүгінде ижат ұшы бара мы? Бүгінде хүнершілік сақланған мы? Мәселен, біз бұлтыр 17-ші елдат Новосибирск үлкесінде Калыван районында хам Қарғат районларында болып қайттық. Анда, мәселен, Оқбалық деген ауыл бар. Оқбалық районында бүгінгі күнде де оғаш бүренені шүкіп күйме есауші ұсталарына көрдік. Аларының күймелерінде езіп қарау бақытына ерістік. Яғни мәш ұшынды уникал әйбірлер. Хәр барған сайын біз жазып қайтабыз тағын әкиетлер, жырлар, ауыл күйлері. Аларыны ниндірттігі мұна бүгін күндегі супер ниндір, бомба ниндір, шынды зұр яңалық етіп көрсетіп те болмай тұрғандар бәлкі. Ниндір, енді құл язмаларына қарайбыз, алар негізде типик бүтінісі де. Алар негізде типик, ол Құран-нәр сақлана бек көп, әфтияклер сақлана бек көп. Юсуф қисасы сақлана енді. Бұл өзі де ашыр, шынки бұл әсерлерінің, әйберлерінің не дәрежеде халықты таралғандығын көрсетті, географиясын көрсетті. Біз Сібірде де табамыз аны, Татарстан районында табамыз аны. Нехәтлі бүгінгі күнде халық нендей қол ұсталары бар, аларынан шек ясылар, терезе қошағаларынан шек, қопқаларынан шек безелер, бұлар тұрында біз енді соңынан өзіміздің әзірлеген қызметлерімізге аларына кіртебіз, язабыз тағын. Мені экспедициялар барышында өзегізіні сұқландырған, ғажаппендірген нендей әйберлер болды, хәм ғоймен мені шы халықтың ижаты тұрында нендей рәк пікірлер тұрды өзегізді шақсы? Білесіз мі, біріншіден қойсияққа ғана барсында, ең тұтан қалдырғаны, шаққаттырғаны, хәм бізді ғұрырлық хисті өйетқан әйбір, ұлы әбетті халықтың ұяу болуы, өзінді тарытып хистуы, қунақшылығы. Қоя ғана барсында, сені өз туғанлары көбік яқын етелер, ердәм етерге риза болып тұралар, жерлі администрациядан башлап, ғади әбилерге ғана кірсек те, қойсығына әбіге кірсек те, алар енді сені өз балалары көбік орқаңнан сүйіп, Ерақтан келгеннер, Қарағызәлі қозан текілі қозаннан келгеннер бет бізіні үйренерге деп шатланып, алар аңылар олай бірін нәрсе үшін екен. Біз әйтәбіз, біз бұл әйбірлеріміздің соңынан кітапларымызда шағылдыра шақпыз. Бұл әйбірлеріні, хәм біз солай шығы бізді, мен әлі айтып кетмедім, біздің 2009 жылдан берлі башанды комплексті экспедициялар. Комплексті экспедицияларда енді біз бүгінгі күнде 20-ден артық регионны өтіп шықтық. Аларының 11 Татарстан районлары Оқтаныштан башылаған едік. Шөпірелі мұна бұлтыр Мүслим Минзеле болды. Хәм Шеттібеклерден, Шеттібеклерден енді біз Сібірге келсек Омски, Томски, Новосибирски, Курган үлкесі, Оренбург, Самар, Ульян үлкелері, Киров, Түбен Новгородлары әхәтлі барып шықтық. Хәм нәрсесі әхәмиетлі. Біз фәнни әйләнішке кіртіп жіберген шөк деп әйтік, әйләніш анализа сау білен, бірінші анализа сау біленік, шушы түбеклерінің қәрбірсіне бағышланған мақсус китаплар шығарабыз. Біз аларын атадық фәнни экспедициялар қазинесінден деген серебілен баралар, яғи екінші түрлі милли мәдени мирасыбыз деп атала. Міне шушындай қәр түбекке бағышланған мақсус китап шығарабыз, жиынтық шығарабыз. Мұнда демек шушы түбекнің тарихы да шағылыш таба, тіл өзіншеліклері де шағылыш таба, сәнғәт әсерлері, мұна біз аларының қәрбір ұсталарының ішлерін құябыз мұнда шигулер де көріне мұнда әлікегі уақыттағы мұна аларының суғыш уақытларындағы ғасыр 20-ші ғасыр башындағы 19-ші ғасыр башындағы фотография сүретлерде кіртілген мұнда қопқаларының безелеші кіртілген. Мұнда қәрбір информантының тұрында бізге кім нендей мәғлімет берген, қәрбір тұрында да біз мәғлімәтіні береміз. Хәм соңынан шушы әйбіріні әлікегі архив материалларында соқланған әйбірлерінде Ирақ еллар қайтауазы деген цикл білен шушының ішіндегі аларында кіртірге тұрышабыз. Хәм соңынан шушы әйбіріні шушы түбекке барып презентацияларын кереміз.
Мына быйыл былтыр декабрь айында мына шушы мына бу сиздин алдыгызда бу биздин яңара чыккан китап Томск өлкөсү татарлары деп атала. Томск өлкөсүнө барып алардын милли маданий үзәгинде шушы китаптын презентациясын өткөрүү насип болду. Кукмарада, Мамадышта, Шүпрелде өткөрдүк, шулай ук башка китаптар боюнча да жыйнабыз. Мына быйыл Омск китабы боюнча биз презентация өткөрүп кайтарабыз дейбиз. Ягъни шушында экспедициялар вакытында жыйылган материалны биз фенне айланышканына кыртып калмайбыз. Аларны мында туплап жырларны, әкиятләрне, нәрсәне җыйдык, бүтән нәрсәне туплап, халыкның үзенә кире кайтарып бирергә тырышабыз. Һәм менә монысы бәлки әнең тагын да хәмиятлектер. Чөнки әйтәләр, менә авылга барасың, бу бабай әкият белә, бу әби җырлый диләр. Кемдер уен коралында уйный. Әйе, игътибар итегез, бу бабай белә, бу әби җырлый, ә башкалар? Алар бит күп түгел. Алар бит күп түгел. Ул бүлек кешеләрне инде без барганчы ук алдан ук сөйләшеп куябыз. Сезнең авылда бармы җырлаучы кешеләр, җыр белүче кешеләр? Әкият сөйләүче кешеләр бармы? Авылга бер кеше. Әйе. Аларны башкалар белмей. Ә без менә шушы китапларыбызга туплап, җыйнап, аларга кире кайтарабыз. Балаларыгызга җиткерегез, зинһарышын, оныкларыгызга җиткерегез дибез. Җырларны бирәбез ноталары белән. Мөмкинлек булганда җырларга яңадан бәйрәмнәрдә кулланырга була. Шуңа күрә менә бу эшне мин бу инде безнең фәнни эшләрдән бирәк тагын мәгърифәтчелеккә кайтып. Әлбәттә бик саваплы. Саваплы, кирәкле эштер дип саныйм. Шуннан да шулай. Әлегә фәнде менә минем аңлавымча инде һөнәрчелекне этнографлар өйрәнә торгандыр. Менә ниндирәк әлегә кадәр үзегезне шаккатырган шундый берсен инде әйтеп үттегез, өйрәнә белән бәйлесен. Менә тагын нинди һөнәрләр очрады? Төрәкләрдә дигәндә. Агач эшкәртү эше безнең татарларда шактый нык алга киткән. Без былтыр декабрь айында хәтта шушы агач эшкәртү һөнәренә багышланган махсус фәнни конференция да үткәрдек безнең Татарстан фәннәр академиясе бинасында. Агачтан халкыбыз бүтән нәрсә дип әйтим, менә шул дәрәҗәдә оста итеп, күп итеп әйберләр ясый икән, ул шул ук көймәләр, мәсәлән, экзотик әйберләр, гадирәк әйберләр, урындыклар, өстәлләр дип әйтикме, аларында үз куллары белән ясаган, менә бунда аларның фотосурәтләре бар. Әгәр дә бүген тагын экзотикларга килсәк, ул инде мишкәләр ясау. Һәм инде иң традицион дип әйтик, ул әлбәттә татар халкы иң беренче ратта үзенең йортын бизи. Менә бу үзе бер ойрына күрә сәнгат һәм ул һәр якта үзенчәлекләрәк башкарыла. Һәр якның безнең сәнгать белгечләребез тәрәзә кашагасының рәсемен генә күреп тә, аның кайсы якта таралганлыгын әйтергә мөмкиндер. Ул тәрәзә кашагасы һәр якның хөнәрчесе, остасы үзе айрым шул кадәр дәрәҗәдә җанын биреп, күңелен биреп ясыйлар. Ул капкаларның бизәлеше дисеңме, тәрәзә кашагаларының бизәлеше дисеңме. Хатын-кызларыбызга килгәндә, хатын-кызларыбыз да бик оста безнең. Менә кайсы экспедиция Сибирдә Курган өлкәсендә булган иде бугай. Мин таң калдырган иде бер йортка кергәчтен. Андагы йорттагы һәрбер менә ничек дип әйтәм, һәрбер куллана торган, тормышта куллана торган гади генә шүпрәк әйберләрнең бөтенесе шигелеп эшләнгән. Караваттан башлап, мендәрдән башлап, телевизор астына да шигеп куйган апа. Шейнеккә капый торган әйберләр шигелгән. Ул тәрзәдәге ниләр, алар инде искитмәле күз явын алырлык, ул сәнгать әсәрләре дәрәҗәсендә эшләнгән дип әйтәбез. Халкыбыз безнең шын мәгънәсендә бик оста, бик талантлы халык икәнбез дип горурланып кайтасың. Демәк, Тукайның сүзе әле бүгенге көндә дә актуаль. Халык зур ул, әдип ул, күчле ул, шагыйр. Әлбәттә, әлбәттә. Шуннан да шулай. Инде менә шушындай бер кызыклы гына сорау, икенче съездда узып китте бит инде төрекчеләребезнең. Менә аларның ишендә дә актив катнашкансыздыр дип беләм. Безнең төрекчеләргә менә регионнарда тарихны язучы һәвәскәр авторларыбызга нәрсәләр җитешми? Аларга нинди методик ярдәм күрсәтергә мөмкин? Ну, беренчедән әйтергә кирәк, менә бу эшнең чынлап та бик тә нык әһәмиятле, бик тә кирәкле эш икәнлегенә басым ясар идем мин. Чынлап та безнең әгәр дә уйлап карасаң, безнең институтларыбыз, татар халкы дина торган институтларыбыз күп түгел. Ул безнең институтыбыз, тел әдәбият сәнгать институты, тарих институты бар, археология институты бар. Аның һәрберсенең үзенең штат берәмлекләре билгеләнгән, юнәлеше билгеләнгән, һәрберсенең үз юнәлеше бар. Ләкин халкыбыз безнең бик күп һәм бик зур территорияга чәчеп утырылган. Һәм нәкъ менә шушы галимнәребез генә дә барып, һәрбер төбәкне өйрәнеп кайту мөмкинлеге
Аны эшлибез без. Аны күрәсез бит, ничә еллардан бирле институт оешканнан бирле шул эш белән шөгыльләнәбез. Ләкин менә шушы урында нәкъ менә Төбәк нейронуче хәвәскәр галимнәр дип әйтегендә, аларның эшчәнлеге бик зур әһәмияткә, чөнки без күрмәгән, без белмәгән әйберләрне алар без бит барабыз да кайтабыз. Алар шунда яшиләр. Алар шунда сөйләшәләр. Сөйләшә-сөйләшә килеп чыга. Тагын бер документ килеп чыга. Шунда яшәп эшләгән вакытта син күбрәк мәгълүмат аласың. Ә инде нәрсә җитешсезлекләренә килә дигәндә, алар арасында төрле кешеләр бар. Аларның арасында балаларның хәвәскәрләр дип атасак та, кайберләр аларның тарих белгечлеге буенча укыган кешеләр бар, югары белемнәре булган кешеләр. Мин уйлардым, менә шушы хәвәскәр галимнәребезгә, безгә иң беренче ратта аларны җыеп, ниндидер бер шушындый фәнни семинарлар үткәрергә кирәк. Аларга бирергә кирәк методиканы, аларга күрсәтергә кирәк кайсыда нәрсә сакланганын. Мәсәлән, безнең үзебезнең институтның мирасханәсендә шулкадәр авыллар буенча күп материал саклана. Мин хәтерләмим, дөресен әйткәндә, мөрәҗәгать итәләр безгә хәвәскәр галимнәрдә. Ну, без тарих институты булмагач, бездә бәлки тарих материаллары ул кадәр күп тә булмас. Без күбрәк тел материаллары, фольклор материаллары, тарих материаллары да бик күп җитәрлек. Менә шушы әйберләрне кайсы архивта нәрсә сакланганын җиткерергә кирәктер бәлки. Безнең институтта нәрсә саклана, сирәк китаплар хезмәтенең университетның исендә, безнең милли китапханәбездә кайда нәрсә саклана, каян карарга, кайсы архивка барырга, ничә китеп нәрсәгә. Менә бу әйберләрнең бөтенесен күрсәтергә кирәк. Буның бөтенесендә бер картасын сүрергә кирәк дип әйтердем мин. Менә бу эш чынлап та бик зур ярдәм булыр иде хәвәскәр галимнәребезгә һәм аларның хезмәтләрен тагын да югарырак бер дәрәҗәгә күтәреп җибәрер иде. Ә инде без Төбәк нейронуче галимнәренең форумында чынлап та катнаштык, үзебезнең проектларыбызны тәкъдим иттек. Бүгенге көндә безнең институтта шушы Төбәк нейронучеләргә турыдан-туры кагыла торган зур проект эшләнеп килә. Ул Татарстан топонимнарының электрон каталогы дигән проект. Ул безнең Татарстан фәннәр академиясының ТАТЗАТ дигән электрон платформасында урнаштырылган. Әгәр дә Татарстан фәннәр академиясының сайтына керсәгез, анда күренеп тора ТАТЗАТ дигән язу, анда кергәннән соң, анда безнең бөтен электрон эшкәртмәләребезне бирелгән бер җиргә туплап, шулар арасында топонимнар каталогы да бар. Нәрсәне күз алдына тотабыз, нинди максат белән күз алдына тотабыз, мин аны шушы төбәк өйрәнүчеләргә дә сөйләдем. Без Татарстанда булган бөтен топонимнарында шушы каталогка тупладык, электрон каталогка. Дөресрәге туплап бетердек дип әйтмим, туплау эшен башладык. Ул 20-нче елга бетерергә тиеш. Бүгенге көндә каталогка кертелгән 4000 топоним. Без инде аны 20-нче елга 7000-гә җиткерергә планлаштырабыз. Топоним нәрсә ул? Ялгызлык атамасы. Монда без зур шәһәрләрнең атамасыннан, авылларның атамасыннан башлап, авыл янындагы кичкенә генә чишмәләрнең атамаларына хәтле кертәбез, микротопонимнарга хәтле кертәбез. Һәм бирәбез шушында тарихын, ни өчен бу чишмә шулай аталган, ни өчен бу болын шулай аталган, ни өчен бу умарталык шулай аталган. Менә бөтенесенең исе, алар бит югала. Авыл беткән саен алар тем более югалачаклар. Электрон картада урыны күрсәтелгән, менә шушы урында урнашканлыгы күрсәтелгән, ими якын итеп карарга була, чынлап та елганы күрсәтерсең, чишмәне күрсәтергә була. Авылның тарихы, составы, легендалары, каян килеп чыкканнар, менә булар турында бөтенесендә каталогта була. Һәм менә монда безне төбәк нейронучеләрнең ярдәме, бу безнең бөтенебез өчен дә кирәк, шул минем менә проект түгел, безнең институтның проект түгел, безнең халкыбызга кирәк проект. Без монда шушы атамаларны мөмкин хәтле кертеп калырга тиешбез. Бала тупланырга тиешләр бер җиргә, ул инде сүзлек булып, соңыннан халыкка хезмәтләргә тиеш. Киләчәктә без аны тагын да киңәйтергә уйлыйбыз. 20-нче елдан соң инде Татарстан топонимнары буенча эшне бетергәннән соң, без уйлыйбыз инде татарлар яшәгән башка төбәкләрдәге микротопонимнарын да шунда кертеп карабыз дибез. Һәм тагын да амбициоз, тагын да киләчәккә кирәк карылган әйбер монсы бөтен төрки атамаларны кертү дә кирәк, ихтияҗы да бар дип уйлыйм. Чөнки безнең без төрки халыклар, алар бөтен төрки халыкларда да нигездә охшаш, тамырлары бер, һәм аны картага куеп чәчеп карасак, мәсәлән, без картага беләм дә безнең кертелгәндә су атамасына кертеп карыйбыз, су кушымчасына гына кертеп карыйбыз, һәм картада күренә су кушымчасы белән нинди атамалар бар, аларның таралышы географиясы. Без монда карыйбыз, күрәбез, ни дәрәҗәдә коелган. Кайсы яктан килә бу? Әгәр дә безне тиякларга да ишәп китсәк, Алтайларга таба, Ирак көнчыгышка таба китсәк, каян килә су атамасы, ничек килгән? Без монда уже килеп чыгар идек, күрер идек, этногенез мәсьәләләренә дә ачыклык кертелер иде. Кайсы кабиле каян килгән? Мәсәлән, минем туган авылым Олы Имән исемле авылның менә кертеп карасак, Имән дигән сүзен генә язасың, Имән сүзе белән таралган авылларның күшеше күренә. Имән кискәләрдән башлап, алар ничек таралганнар, Олы Имән, Кеше Имән, тагын нинди өннәр. Таралыш географиядә күренә, демәк, без монда нәтиҗә ясарга мөмкинбез. Бу атама бары тик агач исеменнән генә килеп чыкты микән?
Мен деген бірі қабиле есен болды мекен. Мында бейді нидер бі, не ұжы, закончалық көріне башылайыз. Шушыларыны көріп, ғалимдарға тиешілі нәтижелер шығарға мүмкін болыр еді. Сонда да бұл шақты қызықлы өлке, біз бұларына не қадар сөйлешетті сөйлешіп бітір алмас едік. Шушы езгешіңізді, Алик әфенді, сізге ұңшылар. Алдағы экспедицияларыңыз шындай фәнни сүйінулер, һәм қызықлы ашылар білен бәйлі болсын. Зор рахмат сізге, бұйыл біз тағын үш экспедицияға жинабыз, әйтіп кәне кетейм шын сонғына. Біз бұйыл жинабыз Башқұртстанға, Иркутск өлкәсіне жинабыз, һәм Киров өлкәлеріне шығып, андағы өзіміздің милләттәшләребізді Комплекс үйренерге деп айтайындай. Оңышылар башмасын. Рахмет. Хайырлы сәфәрләр. Рахмет сізге. Құрметті тамашашылар, студиямызда қонақта Татарстан Фәннәр Академиясының Ғалимжан Ибраһимов есімдегі Тіл, Әдебиет һәм Сәнғәт институтының фән ішләрі бойынша директор орынбасары, филология фәннәр кандидаты Олег Хисамов белән сөйләштік. Тапшыру біз тәмам, бірге болайық, бірден болайық.